Желсіз һәм желкенсіз күйме, тукталып калган диңгездә, сөю көткән күңелемә син кирәк. Өннәрне төшкә ваклаган, нинди бар шулай яраткан, жанга якын бар дип тапкан син кирәк. Вәгъдә бирәм мин, вәгъдә бүләп бирәм аны мин, игегә җитәрлек гомергә, безгә шул мәхәббәт мәңгегә. Вәгъдә бирәм мин, вәгъдә бүләп бирәм аны мин, игегә җитәрлек гомергә, безгә шул мәхәббәт мәңгегә. Сүзсез генә караш белән ни теләгәнемне сизгән, мең ел сыман мине белгән син кирәк. Мәрҗән, мәрҗән сыман яшьләр тамганда үбәр иреннәр, күреп алсын өчен хисләр син кирәк. Вәгъдә бирәм мин, вәгъдә бүләп бирәм аны мин, игегә җитәрлек гомергә, безгә шул мәхәббәт мәңгегә. Вәгъдә бирәм мин, вәгъдә бүләп бирәм аны мин, игегә җитәрлек гомергә, безгә шул мәхәббәт мәңгегә. Вәгъдә бирәм мин, вәгъдә бүләп бирәм аны мин, игегә җитәрлек гомергә, безгә шул мәхәббәт мәңгегә. Вәгъдә бирәм мин, вәгъдә бүләп бирәм аны мин, игегә җитәрлек гомергә, безгә шул мәхәббәт